Менә шушына чыгадыр та җайлап кына юлга менәдер икте. Монда күпер ясалган и китеп барадыр Казанга. Ну, кире кайтканда проблема булады инде шәргә. Ну, китеп торадыр та машиналар безне чыгаралар иде. Кадрия Яппарова яңа Званкада 30 ел яши. Авыл читеннән узатырган Шәмәрдән Казан трассын киңәйткәнче бернинди борчуыбыз юк иде ди ул. Хәзер ярты чакрымдагы иске Званкага бару өчен 8 километр ярым урау юл узарга кирәк. Безнең менә бу рәттән соң ни? Чыкыр, тирән чыкыр, сусыз ул үзе. Аннан чыга торган безнең юл юк. Менә шушы турыда янында аста күл кырыенда безнең уже төп авылыбыз Званканың иске авылы. Иң кирәк инде безгә улларга без шундагы мәчеткә йөрибез. Мин үзем шунда укытам, атнага 3 тапкыр минем шунда барга кирәк. Бу барулар безнең бер проблемага әйләнде. Шулай итеп. Берсе ите. Менә шулай итеп менә без шуннан. Тегеннән кайтабыз. Бер яхшының бер яманы дигәндәй, Званкада яшәүчеләр өчен нәкъ менә шушы яңа юлны төзеп киткәннән соң төп мәшәкатьләр башлана да инде. Элек иске юл вакытында алар турдан гына чыгып, уң якка һәм сул якка китә торган булганнар. Инде хәзер замана таләпләре буенча төзелгән юл аша алай ансат кына узып булмый. Инде турдан гына узарга менә шушы чыкыр комачаулый. Бу ике авыл янәшә тора. Иске Званкада кибет, фаб һәм мәчет бар. Ике арада тирән чыкыр. Киң итеп юл салгач, җәяүләр сукмагы юкка чыккан. Питрәш юлына чыгабыз. Аннан соң яңадан кирегә Казанга китәбез. Казаннан барабыз Имсимга хәтле. Имсимнең күперен чыгып, күпер астына төшеп, аннан разворот ясап, яңадан кире китәбез монда нигә? Питрәш ягына. Питрәш ягына китәбез. Аннан соң Званканың элекке иске юл, иске Званкага торган юлны узып китеп, почти нигә тау астындагы күпергә чыгып җитәбез. Шуңа разворот ясап, яңадан Званкага менеп, аннан соң Званкага барабыз. Безнең ул исәпләү буенча чыгарганда где-то 8 километр ярамга безнең артык йөрибез. Без бу мәсьәлә белән район җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттек. Анда аңлатуларынча, юл киң һәм заманча итеп салынган. Ул иминлек өчен кирәк булган барлык таләпләргә туры килә. В 2020 году на данном участке дороги 2020 елда шул участокта юл һәлакәтендә 9 кешенең гомере өзелгән иде. 2021 елда беренче категориядәге юл салынгач, анда аяныч хәлләр булмады. Юл иркен, тоткарлык юк. Район җитәкчелеге әйтүенчә, 2019 елда юлны сала башлаганчы халык җыены үткәргәннәр, проект белән таныштырганнар. Званкада яшәүчеләр тәкъдиме буенча үзгәрешләр кертелде, ул чакта аңлашылмаучанлык калмаган иде диләр. сход граждан был. Анда яшәүчеләр тәкъдиме буенча яңа юл өстеннән җәяүлеләр кичүе, трасса читенә транспорт тавышыннан саклаучы җайланмалар куелды. Тукталышларга павильоннар урнаштырдылар. Юлның буягында кыймартында мондак булган юлны 180 метр тирәсенә яктылап эшләсәләр, кирип чыгып йөрергә әйтеп булыр иде, халык өчен действительно бик зур нәрсә. Хәзер монда төп мәсьәлә ике авылны тоташтыручы юл салу. Яңа Званкада яшәүчеләрдән мөрәҗәгать булса, без тәкъдимне карарга әзер диләр район хакимиятендә. Питрәш районыннан Илдар Сафиуллин, Илдар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.